Җомга көнне районыбызда авыл хуҗалыгы тармагында күп төрле чаралар үтте. Анда Татарстан Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов һәм район башлыгы Марсель Шайдуллин катнаштылар. Сыер саучылар һәм ясалма орлыкландыру технологлары ярышына кадәр алар Союз Агро җәмгыятендә терлек азыгы әзерләүнең барышын карадылар. Бүген иң борчыганы туфракта дым җитми, әмма шуңа да карамастан бөтен көчне терлек азыгын әзерләүгә бирәбез, дип белдерде район башлыгы. Чынлап та быел бик авыр ел безнең өчен, авыл хуҗалыгы өчен, бигрәк тә вакытында инде язгы кыр эшләрендә башлап җибәрдек. Республикада иң беренче булып бөтен агротехник мероприятиеләрне дә үтәдек. Менә кызганычка каршы соңгы шушы бер айда яңгырлар юк. Менә 10 мм яңгыр яуды. Бу инде ай ярым вакытында кирәк безгә 40-50 мм яңгыр. Менә шуңа күрә инде безнең хәзер азык әзерләүгә кирештек. Күреп торасыз, бу инде арыш басуы Союз Агро оешмасында бүген менә арышларны ягып синажга сала башладык. Чөнки азык җитмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә инде без менә сөйләштек тә, шушы арышларны синажга саларга дип сөйләштек. Хәзер инде күп еллыкларны да чаба башладык һәм инде синажга сала башлыйбыз. Чөнки күп еллыклар анда бик кыска, массасы бик юк быел. Аны тизрәк беренче укосын алып, теге барыбер яңгырлар явыр дип ышанабыз инде. Икенче укосы, өченче укосы булыр дип өметләнәбез. Шуңа күрә инде безнең төп бурыч хәзер булган инде зеленый масса бар. Шуны җыеп синажга саларга кирәк. Районда шәхси хуҗалыклар белән бергә 35 меңнән артык мөгезле эретерлек бар. Аларны уңышлы кышлатыр өчен 100 мең тонна синаж, 100 мең тонна силос, 25 мең тонна печән әзерләргә кирәк. Алдыңга бара торган районнарның берсе, көненә 150 тонна сетсавалар бәйгенкесе көндә, баш саны да күп, аларның продуктивностьлары да бәйгенкендә әйбәт. Менә яңа фермалар төзелә. Шуңа күрә Марсель Зульфович әйтеп киткән, анда менә на самом деле фермалар төзибез. Шуңа күрә аларны ничек булса да яхшы азык белән тәэмин итәргә кирәк. Бәйгенкендә һава торышлары төрле районнарда төрлечә, менә Азнакай районына быел яңгыр да әз генә эләкте. Киләсе һава торышлары да бик уңдырышлы күрелми. Шуңа күрә ничек булса да бик тиз мобилизация итеп, бөтен техниканы җыеп, беренче укосларында алырга кирәк, азимой ярышларында салырга кирәк. Шуңа күрә безнең сыерларны обязательно шундый концентрированный кормалар белән ашатып чыгып булмый, обязательно клетчаткалы корм кирәк. Ничек булса да шушы эшләрне тиз генә мобилизовать итеп, без беренче укосларны тиз генә салып, икенче укосларга әзерләнергә кирәк инде. Икенче укосларны тормалап, әзрәк подкормить итеп, шуңа күрә может икенче укосларда безнең нидер уңдырышлы булып, алардан да бәйгенкендә азык, синаж, силос салып куярга кирәк обязательно. Алга таба министр урынбасары таллы бүләк хуҗалыгында техниканың әзерлеген карады. Механизаторлар белән очрашып, эш барышы белән кызыксынды. Ул тиз арада оешкан төстә эшләп, малларга сыйфатлы азык әзерләү мөһим дип белдерде. Ленар Наил улы шулай ук Азнакай агрофирмасының Сукаеш янында төзелә торган мегафермада эш барышы һәм Актүбә терлекчелек комплексы белән танышты. Алда билгеләп үткәнчә, Азнакай районында мөгезле эретерлекләрнең баш саны күп. Бүгенге көндә тәүлеккә 150 тонна сөт савыла. Бу әлбәттә яхшы күрсәткеч һәм район республикада алдынгылар рәтендә санала. Сыер саучылар һәм технологлар бәйгесенә килгәндә, ул районыбызның иң матур урыннарының берсе. Азнакай агрофирмасының Тымытык бүлекчәсендә узды. Конкурс уздыру өчен биредә бөтен шартлар да бар. Теоретик өлешне үткәрү өчен дә, сыер сау аппаратын сүтеп җыю өчен дә барлык уңайлыклар да тудырылган. Әлеге бәйгегә районыбызның иң уңган, җиңәбез дип ашкынып торган алдынгы 21 сыер саучысы һәм 18 технологы килгән иде. Бәйгедә катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов сәламләп, терлекчеләргә уңышлар теләделәр. Авыл хуҗалыгы ветераннарына котлап, бүләкләр тапшырдылар. Ветврач булып 50 ел шушы фермада эшләдем, 50 ел даяркалар белән эшләдем. Даяркаларны как шәхес буларак бик уважайттым, яраттым аларны. Алар потому что хезмәт кешеләре. Алар көннең нинди булуын, табигатьнең нинди булуына карамастан кар явамы, буранмы, таш явамы һәр вакыт үз эшләрен эшләүчеләр алар. Алар хезмәтне яратучылар, терлекләрне яратучылар. Алар безне
безнең халыкны сөт продукция белән тәэмин итүчеләр. Шунысын да билгеләп узарга кирәк. Соңгы елларда дәүләтебез тарафыннан авыл хуҗалыгына булган мөнәсәбәт тамырдан үзгәреп килә. Читтән кергән азык-төлек белән генә халыкны туендырып булмый. Моның өчен авыл хуҗалыгы продукциясын үзебездә җитештерергә кирәк. Бу максатка бүгенге фидакар авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең тырышлыгы аша гына ирешергә мөмкин. Бүгенге чараның да төп максаты осталыкны сынау белән бергә аралашып тәҗрибә уртаклашуда булып тора. Бәйгегә килсәк, ул ике төрдә – теория һәм практик өлешләрдән торды. Беренче төрдә конкурсантлар тест үттеләр һәм сорауларга җаваплар бирделәр. Икенче өлештә исә һәр юнәлеш белгечләре үз осталыкларын практикада сынап карадылар. Сыйыр савучылар сөт саву аппаратын сүтү, җыю, сыйырны савуга әзерләү һәм җайланманы дөрес итеп кидерү буенча көч сынаштылар. Ясалма орлыкландыру технологлары исә шушы процессны практикада күрсәттеләр. Әлбәттә, буларның һәр кайсына мәртәбәле жюри тиешле балларны куеп бәя бирде. Бәйге инде ул, анда җиңүчеләр дә, әз генә балл җитмичә калучылар да була. Әмма бу ярышның максаты бердәм булуда. Ә җиңүчеләргә килгәндә, сыйыр савучылар арасында беренчелекне Азнакай агрофирмасының Татшуган бүлекчәсеннән Резида Газиева яулады. 2004 елдан бирле фермада сыйыр савучы булып эшлим. Авыр инде сыйыр савуы. Ярышларга алдан әзерләнергә кирәк. Ай ярым әзерләнәбез, өйрәнәбез. Бер группада 60-тан артык сыйыр савам инде. 2 елга бер тана өйрәтәбез. Сыйыр саву авыр, конечно. Заманалар үзгәреп тора, җиңеләеп тә китә, менә молокопроводлар киләделәр бу елларны инде. Җиңелрәк, кулларга җиңелрәк. Аппарат ярышына инде ай ярымнан артык әзерләндем. Әзерләнеп кулны шомартырга кирәк, бүтәнчә ни юк. Ярышта җиңеп булмый. Гаилә минем ирем бар, 3 балам бар. Берсе 8дә, берсе 6да, 1нче классны бетерде, берсе. Алар да булышалар. Менә минем кызым Гөл сыйыр савырга бергә йөри минем белән ничә ел инде хәзер. Ул мин эшкә китсәм дә, берәр җиргә, ашыгы җиргә китсәм дә, минем урында сыйыр да савырга кала. Минем кыз балаларым да ярата ул эшен, мин үзем дә яратам, сыерларым да бик яратып савам. Алар да мине ярата. Мин канәгать. Сыйыр саву эшен, авыл дөньясын мин гомумән яратам. Технологлар арасында җиңү Азнакай агрофирмасының Сәпәй бүлекчәсеннән Илнур Төхвәтдуллинга елмайды. За прошлый 2020 год у нас было по отделениям и по хозяйствам агросилы групп Азнакайского района. Мы раздали 1179 стельных телок. В дальнейшем в этом году планируем нарастить еще темпы в связи с открытием нового комплекса на 2000 дойного стада. Будем стараться, чтобы наш комплекс в полной мере заработал и показывал хорошие результаты. Шунысы да билгеләп үтәргә кирәк. Резида Газиева 2019 елда республикада узган сыйыр савучылар бәйгесендә 2нче урынны яулаган иде. Җиңүчеләребез быел да республикада Азнакай данын яклаячаклар.